Чираттагы кытлау хатын без Евлашева бистәсендә туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Рамазанов Илдар Гаяз улы хөрмәтенә укып китәрбез. Бүген аңа 50 яшь тула. Газиз әниләре Әминә Мотыгулловна һәм әтиләре Гаяз Мусеевич 3 балаларын лаеклы килеш үстерә алганнар. Кызлары Алисия, уллары Рәшит тә аларның горур дәвамы. Тик сүзебез бүген юбилярыбыз, Илдарыбыз турында барыр. Дип язалар Газиз әнисе Әминә апа. Яраткан тормыш иптәше Галия, кызы Мәрьям, оныгы Муслим, кызы Әлфия, улы Арслан һәм барча туганнары. Безнең кадерлебез башлап мәктәпне, аннары технология техникумын тәмамлап, армия сафларына алына. Намуслы килеш 2 ел хәрби хезмәтен үтәп янәдән туган ягына кайта һәм гомерлек мәхәббәтен очратып гаилә кора. Инде 28 ел татулыкта, бердәмлектә 3 балабызны тәрбияләп үстереп яшәп киләбез. Өлкән кызлары Мәрьям бухгалтер һөнәрен үзләштерде. Икенче кызыбыз Әлфия шәфкать туташы һөнәрен үзләштереп, бүгенге көндә ашыгыч ярдәмдә хезмәт итә. Төпчек улыбыз Арслан әле 4нче сыйныфта гына укый. Улы бәхетебез булып, оныгыбыз Муслим үсеп килә. Безнең өчен кадерлебез гаилә терәге. Ышанычлы әтиебез дә, дустыбыз да. Ул бик гадел, тормыш сөючән, ачык күңелле, ягымлы, тырыш кеше. Без бер кайчан да аның булган мәсьәләләрен, авыр хәлләрен белмибез. Ул барысын да үзе шишергә ярата. Якыннарына килгәндә ул киресенчә гел ярдәм кулы сузырга ашыга. Без башлап әти-әни белән бер өйдә яшәдек. Аннары Илдарның тырышлыгы аркылы үзебез зур өй булдырдык. Шөкер Алла, барлыкта, муллыкта, татулыкта, мәхәббәттә яшибез. Күзләребез генә тимәсендер ук. Бердән-берем. Йөрәгемнән ташып чыккан хисләр таң җилләр аша туган көнеңдә сиңа котлау булып бара бирешсен. Син булдыклы ир, балаларыбыз өчен кайгыртучан әти, оныкларыбыз өчен җанын да кызган торган бабакай. Барлык туган, дусларым өчен төпле киңәшче. Ышыклап яшисең син безне. Җилләрдән, бураннан, давылдан. Юл тотсаң сәфәргә көн узмый, үзәгем үзелеп сагынам. Гомерем буена кадерлем, булсаңчы таяныр терәгем. Янәшәдә сине тою җитә, аңлар өчен олы бәхетне. Безнең күңел канат кагып яши, синең белән без бик бәхетле. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Әти булган өйнең нигезе нык, табыны да һәр чак түгәрәк. Пар канатлар сыйпап үстергәнгә күңелләрдә оча күбәләк. Горурланып сыкланабыз әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әнием һәм син тамыр җәйгән 2 шәшкә минем йөрәктә. Яраткан әткәебез. Әнием белән безне кадерләп үстердегез. Белемле булырга, шәхси тормышка аяк басарга булыштыгыз. Эшләгән изгелекләрегезнең меңе белән кире кайтуын телибез. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Котлы булсын туган көнең әткәебез. Тигез булсын тормыш юлларың. Йөрәктәге кайнар хисләр белән иң матур җыр сиңа юлладык. Менә шундый җылы, олы мәхәббәт белән сугарылган теләкләрне сезгә, кадерле Илдар Гаязович, тормыш иптәшегез һәм бала оныкларыгыз җиткерәләр. Аларның теләкләре тормышка ашсын иде. Бәйрәм көне генә түгел, бар гомерегездә бәхет, шатлыкта үтсен. Алдагы җырыбыз сезнең туган көнегезне тагын да матурлап җибәрсен иде. Оппак баллар тоғыны җиргә яудылар. Сиңа булган сәләбемне кабат сиңа итмиләр. Карлар ява тынгына, күңелем сиңа ашкына. Ошып, килдиркәм яннарыма. Карлар ява тынгына, күңелем сиңа ашкына. Ошып, килдиркәм яннарыма.
Kızlar koyunlarını kopkoşurlap aldılar. Yüreğini yatmadılar, uğra bağla olmuyorlar. Varlar yavatınığına, kugulimi sina aşkına. Boşa gelirken yanlarıma. Varlar yavatınığına, kugulimi sina aşkına. Boşa gelirken yanlarıma. Yıllar tındı, minim kunglim zilzile. Süyük işli davul iken çınlap süysen sizdirre. Süyüğünün davalında varmayı uşağı sangına. Boşa gelirken yanlarıma. Süyüğünün davalında varmayı uşağı sangına. Boşa gelirken yanlarıma. Boşa gelirken yanlarıma. Varlar yavatınığına, kugulimi sina aşkına. Boşa gelirken yanlarıma. Boşa gelirken yanlarıma. Boşa gelirken yanlarıma. Boşa gelirken yanlarıma.